Татарстанда күптән көтелгән иҗтимагый оешма барлыкка килде. Ул татар эстрада сәнгатендә продюсерлык белән бәйле мәсьәләләрне җайга салырга җыена. Ничек һәм әлеге тармакны үстерүгә кемнәр алынган? Мөршидә Җихан өйрәнеп кайтты. Рифат Фәттаховның продюсерлык эшчәнлеге турында китап яза башлаганы киң җәмәгатьчелеккә игълан ителгән иде. Ул язылып беткән һәм тиздән тәкъдим ителә. Әмма сүзебез ул хакта түгел, ә бәлки Татарстан Республикасының продюсерлар берлеге иҗтимагый оешмасы турында барыр. Ул күптән түгел рәсми рәвештә теркәлү узды, устава әзерләнде. Аны нигезләүдә катнашучылар һәм җитәкчесе шул хакта сөйләү өчен журналистларны түгәрәк өстәл янына җыйды. Бүгінгі күндә біздің шоу-бизнеста булсын, мәдәни киңлектә булсын, татар продюсерлары олар әле бик аз, әмма олар яклауга мохтаҗ. Әлбәттә, без бу яклауны каяндыр көтеп туру дөрес түгел, без үзебезне үзебез якларга булдык. Һәм менә бу оешманың, Татарстан Республикасы продюсерлар берлегенең рәсми төстә оешуының да бер төп максаты иң элек продюсерларны законлы нигездә яклау. Татар халык җырларын тыңлап тәрбияләнгән буын кими бара. Телебезгә ятышсыз шоу-бизнес, продюсер дигән сүзләр килеп керде. Татарчалатып әйткәндә, бу сүзләр хәзерге заман шартларында акча эшләүнең яңа ысулын аңлата. Булдыра ала икән, нигә эшләмәскә? Монда нәтиҗә әһәмиятле. Татар мәдәниятенә хезмәт иткән җырчылар арасында продюсер аша танылганнары бармы? Бар гына түгел, бик күп алар. Әмма кайберләре продюсер ярдәмен онытып, минем тавыш матур бит, мин җырлыйм дип танылып китүләрен үз хисабына ала. Артист белән эшлисең, ул сиңа килә, Җавит абый бу шәйле, Җавит абый әйдә, чыгыйк әле, зур сәхнәгә чыгар инде. Син аны чыгарасың, ул бер 3 елдан соң сиңа әйтә, мин синдән бер ни файда күрмәдем. Мин үзем чыктым, мин үзем җырлыйм бит. Син түгел, мин сәхнәгә чыгам. Но бит ул вакытта беренче адымнар ясаганда, шул ук менә без күпме акчаны, үз акчабызны түктек, аны алып барырга кирәк. Аны күрсәтергә кирәк, аны телевидениегә күрсәтергә кирәк. Ул бит бетсә акча, ул бетсә күпмедер артистны күтәрү дигән сүз. Һәр буын үз заманы өчен тансык булган зауыкка омтыла. Бүген иҗат кешесенә талантлы булуына җитми, аның талантын халыкка тәкъдим итә белү осталыгы кирәк. Болгар кызлары триосы солисты Айгөл Зайнуллинаның продюсерлар берлегенең киләчәктә тагын да үсүенә һәм җәелүенә өмете зурдан. Социаль челтәрләр аша гына ат казанып булмый. Халыкның иң нечкә кылларын кузгалткан җырчы булуга ирешү бер үзең генә йөреп чыга торган эш түгел. Аның өчен продюсер кирәк дип исәпли яңа оешкан берлек әгъзалары. Киңәшләшү һәм ниндидер тәҗрибә туплаган кешеләрдә белән сөйләшеп, алардан ярдәм көтәргә була. Һәм инде әлбәттә монда җырчылар гына түгел, ниндидер бүтән проектлар буенча да продюсерлар белән сөйләшүләр бара һәм сөйләшүләр булар дип уйлыйм, һәм ул зур итәргеч булачак безнең республика өчен. Түгәрәк өстәл барышында яңгыраган фикерләрдән аңлашылганча, продюсерлар өчен иң четерекле мәсьәлә ул килешү төзү белән бәйле. Төп хата рәсми килешүсез эшләү. Мәгълүм булганча, күп очракта җырчы белән продюсер арасында аңлашылмаучанлыкта нәкъ менә контрактны төгәл үтәмәү, яисә килешүләрне сүз белән генә беркетеп куюга бәйле. Цивилизацияле музыкаль индустрия төзергә ярдәм итүне максат итеп куйган иҗтимагый берлек киләчәктә рәсми килешүне өч яклы итүне дә хуплый. Продюсер, җырчы һәм мәдәният министрлыгы. Дәүләт җәмәгатьчелек каршында продюсерлар берлеге аша әйтелгән фикер бөтенләй икенче яңгыраш ала. Нәкъ шул хакта танылган журналист, продюсер Илфак Шихапов та янып йөргән иде. Мөршидә Җихан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.